6 көн узганнан соң Гайса Петерне, Якубны һәм аның бер туган кардәше Яхьяны үзе белән алып, биек тауга күтәрелде. Алар анда үзләре генә иде. Шунда аларның күз алдында Гайсаның кыяфәте үзгәреп китте. Йөзе кояштай балкыды, ә киемнәре яктылык кебек ап-пак булды. Менә алар каршында Муса белән Ильяс пәйгамбәрләр пәйда булып, Гайса белән сөйләштеләр. Шунда Петер Гайсәгә: "Хакимебез, безнең монда булуыбыз ничек яхшы. Телисеңме 3 чатыр корам, берсен сиңа, берсен Мусага, берсен Ильяска" дип әйтте. Петер сөйләгән вакытта балкып торган болыт төшеп, аларны каплады. Болыт эченнән: "Бу минем сөекле углымдыр. Ул минем куанычым, аны тыңлагыз" дигән өн килеп иреште. Бу тавышны ишетеп, шәкертләр йөзтүбән капландылар һәм нык куркыштылар. Гайса яннарына килеп аларга кагылды һәм: "Торыгыз, курыкмагыз" диде. Шәкертләр күтәрелеп карагач, Гайсадан башка бер кемне дә күрмәделәр. Таудан төшкәндә Гайса аларга боерып: "Әдәм угылы үледән терелтеп торгызылганга кадәр күргәнегез хакында бер кемгә дә сөйләмәгез" дип әйтте. Канун белгечләре ни өчен башта Ильяс килергә тиеш дип әйтәләр соң, дип сорадылар шәкертләре. Дөрестән дә башта Ильяс килеп бар нәрсәне әзерләп куяр дип җавап бирде Гайса. Сезгә әйтәм, Ильяс килде инде, ләкин кешеләр аны танымадылар һәм аның белән ни теләсәләр, шуны эшләделәр. Шулай ук Әдәм угылы да алар аркасында күп газаплар кичерәчәк. Шунда шәкертләре Гайсаның чумдыручы Яхья хакында сөйләгәнен аңладылар. Алар халык төркем янына әйләнеп кайткач, бер кеше килде дә Гайса алдында тез чүгеп: "Әфәндем, угылымны кызганчы, аңарда иянәк авыруы, ул бик газаплана. Еш кына әле утка, әле суга ташлана. Мин аны шәкертләреңә китергән идем, әмма алар аны савыктыра алмадылар" диде. "Әй имансыз һәм бозык буын, миңа сезнең белән күпме булырга, күпме сезгә түзеп торырга? Малайны яныма китерегез" диде Гайса. Гайса җенгә чыгарга әмер бирде. Җен чыгып китте. Малай шул мизгелдә үк савыкты. Шәкертләре Гайса белән ялгыз гына калгач, янына килделәр һәм: "Ни өчен без аны куып чыгара алмадык?" дип сорадылар. "Чөнки иманыгыз аз" дип җавап бирде Гайса. "Сезгә хак сүз әйтәм. Гәрчица ырлыгы кадәр генә иманыгыз булса, һәм менә бу тауга моннан тегендә күчеп кит дип әйтә калсагыз, ул урыныннан күчәр иде. Сезнең өчен мөмкин булмаган һич нәрсә булмас иде." Алар Галилеядә бергә җыелгач, Гайса аларга: "Әдәм угылы кешеләр кулына тотып бирелергә һәм үтерелергә тиеш. Әмма 3нче көнне ул терелтеп торгызылачак" дип әйтте. Шәкертләр бик хафаландылар. Алар Капернаумга килеп җиткәч, Петер янына Аллаһы йорты өчен салым җыючылар килде. "Остазыгыз салым түләмиме?" дип сорадылар алар. "Түли" дип җавап бирде Петер. Петер өйгә кергәч, беренче булып сүзне Гайса башлады. "Шимон, син ничек уйлыйсың, җирдәге патшалар салымны һәм ясакны кемнән түләтәләр? Үз угылларыннанмы, әллә чит кешеләрдәнме?" Петер: "Чит кешеләрдән" дип җавап бирде. "Алай булгач, үз угыллары түләүдән азат" диде Гайса.
Әмма аларны рәнҗетми. Күлгә барып кармак сал. Беренче эләккән балыкны алып, авызын ач, һәм анда көмеш тәңкә табарсың. Аны алып минем өчен дә, үзең өчен дә салым җыючыларга бир.